ялкыны. Күзләр булып китеп барасың син, соңгы яфрак булып талпына. Йөрәгемдә минем дөрләп яна, көзге uşакларның ялкыны. Ансамблебезнең музыка җитәкчесе Марсель Шамсетдинов. Еракка ябарак вәгъдәләр, серле карашыңның җылысы. Якыная сине кочып алган, күксел рәшәләрнең сулышы. Күзләр булып китеп барасың син, соңгы яфрак булып талпына. Йөрәгемдә минем дөрләп яна, күзге uşакларның ялкыны. Күзләр булып китеп барасың син, соңгы яфрак булып талпына. Йөрәгемдә минем дөрләп яна, күзге uşакларның ялкыны. Ансамблебезнең музыканты, аранжировкалар остасы Руслан Юсупов. Шулай ук аранжировкалар остасы музыкантыбыз Челюс Мухаммедшин.